Бүгін жұмға 11 февраль эфирда Соба Дұқынары телевидениесі. Отына информацион студиясынан сізні мен Райлә Ғалявені сәлемлейм. Қайырлы кеш. Шығарылышыбызның мұхим хабарлары турында қысқаша. Жай 2021 ауыл хужалығына қырын соқты. Тірліклерге озық запасы бүгін күн үзәк мәселе. Пекин Олимпиадасында Ресей командасында шығыш ясаушылар орасында Соба қыздары да бар. Тенеки ауылынан Хисамиевлар ғойләсіне ярдәм керек. Әлфияны Германия табиплары үзләренә шақыра. Хәзер барсы турында да тулырак. Гыйнвар ахырында башланып киткән авыл җирлекләре җыеннары ахырына якынлашып килә. Соңгысы иң зур авыл җирлеге буларак Собада бу минутларда район мәдәният йортында бара. Кичә исә шәмәрдәнлеләр үтеп киткән хуҗалык елына нәтиҗәләр ясадылар. Беренче хәбәребез Шәмәрдән җыеныннан әзерләнде. Шәмәрдән мәдәният йортында үткән халык җыенында район җитәкчеләре белән очрашуга килүчеләр иңелек әлеге җирлектә эшләп килүче медицина, мәгариф, мәдәният учрежденияләре, урман, ветеринария табибы, янгын сөндерү участок инспекторы чыгышларын тыңладылар. Әлеге чыгышларда Шәмәрдән авылында 2021 елда зур эшләр башкарылуы, хезмәтне алга таба оештыруга яңа көч, яңа энергия туплануы хакында әйтелә. Жиынға зом аша тоташкан җитәкчеләр дә җирлектә яшәүчеләр өчен тудырылган яңалыкларны ишеттерделәр. Мәсәлән, Россельхозбанкның Собадагы офис җитәкчесе Рәзинә Билалова 2022 елда кемнәргә субсидия бирелергә мөмкин һәм аның шартлары турында сөйләде. Җыенда катнашучыларны тормыш һәм көн күрештәге һәр нәрсә борчый. Җитәкчелеккә килеп ирешкән сораулар арасында мәктәп укучыларының салкын ризык белән туклануы хакында борчылып язылганы бар иде. Әмма бу мәсьәлә әти-әниләр һәм мәктәп дирекциясе белән 3нче чирек башында ук хәл ителүе турында әйтелде. Тагын бер сорау, ул күп катлы йортларның түбәләреннән асылынып торган боз сөңгеләрен юкка чыгару. Бу сорауга җавапны Зомаша Соба районы торак милкәтчеләре ширкәте җитәкчесе Айдар Шәйхетдинов тиз тотты. Моның буенча күп еллардан бирле эшләп тәҗрибә туплаган егетләр шөгыльләнә, әкренләп кенә үз җаебыз белән эшне алып барабыз. Хәүф-хәтер генә була күрмәсен. Аллага тапшырдык диде ул. Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев докладында залдагылар зур игътибар белән тыңладылар. Чыннан да, бер ел буе Шәмәрдән авыл җирлегендә эшләгән эшләр бихисап. Кырбаш, Мишәмбаш авылларында да халыкка яшәү өчен уңайлыклар тудырыла. Юллар, шишмәләр төзекләндерелә, ФАП ишекләрен ача. Җыенда Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов катнашты. Ул үзенең чыгышында шәмәрдәнлеләргә куйган хезмәтләре өчен зур рәхмәтләрен җиткерде, коронавирустан саклану өчен прививкалар ясатырга чакырды. Бер-беребезне саклап, аңлап, матур итеп эшлик диде ул. Хәзер авыл хуҗалыгы хакында. Малларга кыш һәм әле башланмаган язны чыгарга тирлек азыгы җитәрме юкмы? Бу көннәрдә тирлекчеләр шуны уйлап энә өстендә яши. Ел дөрестән дә авыр килде. Азыкның берникадәр өлешен күрше Киров өлкәсеннән сатып алу хәлне вакытлыча җиңеләйтте. Районыбыз хуҗалыклары үзара ярдәмләшеп тора. Тирлекчеләр бердән булсак кына проблеманы җиңеп булачак ди. Төбәк авылының тирлекчелек комплексында да бу көн үзәк мәсьәлә. Тулырак алдагы сюжетта. Комплекста барлыгы 1760 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Шуның 670-е савым сыеры. Төзелеп торучы яңа тораклар да баш санын арттыруга бер этәргеч. Узган ел сафка баскан сөтчелек комплексы 350 баш савым сыерын сыйдырган. Тәүлегенә 1 литры 39 сумнан 14660 килограмм сөт тапшырыла. Майлылыгының 4%-тан ким булганы юк ди хуҗалык җитәкчесе Илгиз Ибатов. Узган ел 2340 центнер ит тапшырылган. Нарда күп. Хәзер иң зур проблема тирлек азыгын җиткерү. Тирлек азыгы безнең узган елгы бераз запаслар бар иде. Ну, көз яңа ел алдыннан Киров ягыннан ташып ашаттык. 2 көнгә бер КамАЗ прицеп белән синаш кайтарттык. И без карма әзерләгәндә беренче кустан әзерләдек синаш. Күп еллык синаш. Онда Мамалай басуыннан ташыдык. Без барлыгы 2700
50 тонна синаж әзірлей алдық бірінші курстан. Шының 1200 тоннасын Мамалай басуына қайтардық. Өзі бізнікінен шықты 1400 тонна, 150 тонна. Анан соң инде кармасмистен әзірлей алдық. Кармасмист білен второй курстан. Анан 3300 тонна әзірлей алдық. Бізге ел давамында керек 10 000 тонна синаж. Соның білен біздің синаж әлі жетіп бітмей. Язға қоянда болса сатып аласы болырмын. Біздің яңадан біз бітін сатыш құжалығы біле бірлікте. Шу сатыш құжалығында запастар бар едінде. Шуннан ташибыз деп тұрабыз енді. Терлекләр сау сәләмәт, сөт һәм ит мулдан булсын өчен аларны дөрес тукландыру мөһим. 3 ел элек булдырылган стационар моноазык җитештерү комплексы хуҗалыкның иң мөһим объекты. Биредә ачылганнан бирле Инсаф Әскәров хезмәт куя. Bütün компонентларын компьютер ДТМ программаша берілді енді. Һәрбір синаж, силос, смесь, фураж, комбикормалар енді. Енді комбикормалар тиеш, салам, пішен. Шол добавкалар ушылай енді. Күнге шол 48-50 тонна тирәсе әзірләнә корм. Азат Гыйльметдинов әзер моноазыкны трактор белән тиешле урынга илтеп куючы. Комплекста азык кертү эшен ул 13 ел башкара. Көн сайын 16лап рейс ясый. Хезмәт хакларын вакытында бирәләр. Коллектив статуы инде бергә тату эшлибез. Эшкә күңел биреп, тырышып йөрибез инде эшләп. Төбәк комплексында үгезләрдән кала, бозау һәм сыерларны чиплаштыру эше тамамланган. Ноябрь айында 400 башка исәпләнгән бозаулар торагының кулланылышка тапшырылуы да хуҗалыкның бер яңалыгы. Бу эш өчен 16 миллион сум финанс чыгымнары җәлеп ителә. Хуҗалыкның һәр хезмәткәре моның өчен җитәкчеләргә рәхмәтле. Шторлар гына заказ белән эшләтелде, тәрәзәләрдәге шторлар. Шуның шул сәбәпле без монда яңа елдан соң январ айында менә маллар керттек. Бүгенге көндә монда безнең 150 баш мал бар. Аның 97се ПМК, Саба ПМК чылпыш фирмасыннан алып кайттык. 170 килограммнан 200 килограммга кадәр тонна бозаулар. Калганнары үзе безнең фирмада үстерелгән бозаулар. Бу безнең 4 айдан югары, 4 айдан 1 яшькә хәтле бозаулар өчен төзелде бу торак. Авыл хуҗалыгында 1000 төрле эш бер-берсенә ялганып бара. Һәрберсенә игътибар һәм күзәтү кирәк. Проблемалар күп булса да, төбәк терлекчелек комплексы эшне дәвам итеп, баш санын һәм продуктлылыкны күтәрүне максат итеп яши. Февральның 4-сеннән 20-сенә кадәр Пекинда 2022 елга кышкы Олимпия уеннары уза. Хатын-кызлар командалары арасында алкалы хоккей буенча Россия җыелма командасы составында райондашыбыз Ландыш Фәләхова да чыгыш ясый. Хәбәрчебез Гөлшат Галиякбарова Ландышның гаиләсе белән күрешеп кайтты. Ерак Пекиндагы Олимпия уеннарында катнашучы хоккейчы кызыбыз Ландыш Фәләхова 2 Басуарташ авылында 1998 елда туган. Әтисе Илсур, әнисе Гөлгенә авыл хуҗалыгында хезмәт куялар. Әбиләре Кәүсәрия исә Ландышның төп җанатары. Ландыш бик кечкенәдән үк хоккей уены белән мауга башлый. Нарат Боз сараенда 1-нче мәртәбә тимер аякка баса. Тимерхан хоккей командасы составында 1-нче уеннарын үткәрә. Хәзерге вакытта Ландышның тормышы да, карьерасы да Түбән Новгород шәһәре белән бәйле. Ул биредә Скиф хоккей командасында уйный. Фатиры хәтта токымлы эте дә бар. Ул бүгенге көндә спорт мастерына кандидат. Әти-әнисенә дә гел ярдәм итеп тора. Мәсәлән, 2016 елда йортта заманча ремонт ясарга да Ландыш ярдәм иткән. Скиф командасында уйный башлауына да инде 10 еллап вакыт үткән. Иң зур уңышы исә Олимпия уеннарында катнашу. Ландышның Пекинда Олимпиадада катнашуы иннең соңыннарак кына билгеле булды безгә. Алар сборный белән шөгыльләнделәр. 1 ай алдан инде Мәскәүдә шөгыльләнделәр. Анда шөгыльләнүдә катнашты кызым. Соңыннан основной составка безнең кыз эләкмәде башта. Аннары соң инде аларны бары кайтарып җибәрмәделәр. Тегендә Пекинга баргач, кызларында положительный тестлар чыкты бит инде, уенчылары кыскарды. Шуннан соң безнең кызларны дагы инде Олимпиадага алдылар. Бүгенге көндә инде шунда менә 3 команда белән уйнадылар инде хәзер. Основной составта уйный инде кызым.
Олимпия уеннары спортчы үшін физик һәм рухи яктан да бик авыр. Швейцария командасын җиңгәннән соң җиңелү ашысында татыганнар. Ландышның һичкенә дә буш вакыты юк ди әнисе Гөлгенә ханым. Минем хәбәрләремә дә кыска гына әйтеп, рәхмәт, борчылма, бар да яхшы дип кенә яза ала ди. Яраткан шөгыле рәсем ясауга да вакыты бик аз, хәтта юк диярлек. Пекинга киткәч бик вакыты бар дип әйтмәсе инде. Булай язышып торабыз инде телефоннарда. 2 көнгә булса да бер чыгып ала инде телефоннан, видеодан. Biz үзебез инде бик борчылабыз инде, уеннар бик каты, бик көчле командалар ва уйныйлар инде, имгәнмәсеннәр дип горурланып та алабыз инде, авылыбыз белән горурланабыз. Рәхмәт авылдашларга дагы уен башлануга әле кайсы шалтыратып сорап карыйбыз дип әйтеп торалар инде. Кичкенәдән мөстәкыйльккә омтылып үскән Ландыш иң зур хыялы кышкы Олимпия уеннарында катнашуга иреште. Җиңү белән башланган Олимпия уеннарының ахыргы нәтиҗәләренең дә сөенечле булуына ышанабыз. Ландыш ул безнең генә түгел, татар милләтенең дә горурлыгы. Фигуралы шоу буенча Олимпия чемпионы булган Камилә Вәлиева безнең кыз дип горурланабыз. Аның гаилә җепләре нәселе 2 басу Арташ авылына барып тоташа. Туганнар бу көннәрдә 4 күз белән Пекинда баручы Олимпия уеннарын күзәтә. Бозда күбәләктәй очкан Камилә өчен Идрисовлар гаиләсе уйлары һәм дугалары белән җан ата. Камила Валиева. Камилә Вәлиева исеме бу көннәрдә һәр Россиянең Татарстанлының телендә. Татар кызы исеме Пекин Олимпиадасы көндәлегендә горур яңгырау безне айруча сөендерә. Ул бит тамырлары белән безнең саба кызы да. Телевизор каршына җыелган гаилә аның якыннары. Камилә минем апаның оныгы була. Алар Казанда торган вакытта монда ял итәргә кайталар иде, җәй көннәрен җиләкләргә баралар иде. Буш вакытында булса да гел спорт белән шөгыльләнде инде, спортларга төшеп. Тырыш бала инде, бәләкәйдән гел тырышты. Юрлаша шу буенча. Спорт буенча. Лилия һәм Илдар Идрисовлар 2 басу Арташ авылында яшиләр. Бу төп нигез. Камилә кичкенә чагында әбисе Гадания һәм әнисе Алсу белән бик еш биредә кунак була. Килен кеше буларак Лилия ханым аларга һәр чак ихтирам күрсәтә. Камиләнең әнисе Алсу монда минем күз алдымда үсте инде, ул каникул вакытында кайтарып куялар, каникул беткәнче монда торалар инделәр. Олы абысының кызы Алсу. Алар яшь вакытта инде урманнарга элек пешен җыюлар бар иде, лесникларга, алар шунда пешен җыярларга да менәләр, әниләре эшләп үстеләр инде, әниләре. Шундый семьяда үскән бала инде Камилә инде. Варенье белән кыймак ярата иде ул. Мин аңа варенье белән кыймак пешерә идем инде. Ул шундый яратып ашый иде шуны. Бик теге шәкшәк, ниләр миңа ярамый дип, ул вакытта инде шәкшәкләргә бик итми иде инде. Менә теге бик баллай берләргә кыймак белән вареньены ярата иде. Менә шуннан соң аннары ул минем белән инде иш алларында чыгып йөри торган инде. Аннары соң кичкә яка җәй көне көтү кайта бит. Аннары соң сыерлар кашына бар, сыерларны ябайык. Минем белән шунда авызларга кирип, шулай әйтеп, минең әле җылы сөтләр савып бирә идем, вакытта эчә иде инде. Камилә турында менә шундый ниләр калган инде. Камилә инде бүген дөнья күләмендә билгеле танылган спорт йолдызы. 15 яшендә ул Олимпия чемпионы исемен яулады. Пекинда узучы Олимпиадада фигуралы шоу буенча Россия җыелма командасы составында команда зачетында Олимпия чемпионы булды. Аллаһа шөкер, Аллаһа шөкер. Ана Камилә базына. Иман кызым, кызым үскәсен дә шуасың кызым? Камилә шөкер, шумыйсың кызым? Ана Камилә панчык матур итеп шуа. Карале. Камилә пасынчык матур итеп шуа иман кызым. Молодец, мылдырдаймак. Олимпия көндәлегендәге ярышларны гаилә тәүлекнең ни вакытында булуына карамастан зарыгып көтеп ала. Барысы бергә җан атып күзәтә. 3 яшьлек оныклары Нәримә дә апасының трюкларын кабатлап телевизор каршында бетерелә. Ошоганда бик борчылабыз инде, бик
Корыйбыз, берсендә калдырган юк. Бүтән программаны кайсы ярышка барса да карап барабыз инде. Борчылып бик җыгылмаса ярар дип. Мен үзем карыйм инде, берсендә калдырган юк. Мен алгач бик сөендек инде. Ул Олимпия медале иң зур спортта бүләк бит инде. Ул шуңа бездә бик тырышты инде. Һәр спортчының теләге шулайдыр инде, Олимпия медале алу. Шуңа бик сөендек инде алгач. Әбисе белән сөйләшәсезме? Әбисе белән сөйләштегезме әле менә бу ярышларда? Сөйләштек, шалтыратып кутладык. Әбисе белән гел сөйләшеп торабыз, сөйләшә торабыз инде, ярышлар булган сайын фикерләр уртаклашабыз дигән шикелле. Без аның бик борчылабыз инде. Һәрберебез инде biz Олы кызым белән икебез намазда инде, без намазда сорап укыйбыз инде. Иптәшем инде ул намаз укымаса да аның китаплары бар. Ул бигрәк тә утырып укый инде шунда. Менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә инде әнисе дә инде шалтырата инде кызыма яза инде. Бер дуагызны укып торыгыз инде дип әйтә инде. Алсу да шулай дип. Менә шулай итеп альхамдулилlah шөкер, менә шулай итеп безнең дә файда тия торган Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән шундый зур уңышларга ирешә инде. Ул үзе дә инде алсу әйтә инде, дөрес хәзер безнең бит аралашкан юк инде. Аятул Курсиләрне яттан белә дип әйтә иде инде. Менә ул үзе дә инде Аллаһ Тәгаләгә ышанучан инде. Менә шулай итеп Аятул Курсиләрне укып инде, без моннан да инде күз тимәсен инде, шуларны ука дип әйтәбез инде. Менә шундый уйлар белән инде 5нче ярты буламы, төнге 12нче ярты менә шулай итеп телевизор каршында утырабыз инде. Кайчан күрсәтәләр шунда Камиләгә көч биреп инде үзебезчә инде теләп утыручылар инде без. Камилә Вәлиева 2006 елда Казанда туа. Тимер аякта тәүге кызыксынуларын 3 яшь ярым чагында Казанда башлап җибәрә. 2012 елда Камиләнең гаиләсе Мәскәүгә күченә. Тырыш, үҗәт кызга спортка киң мәйдан биредә була. 2018 елдан ул Этери Тутберидзе остазлыгында шөгыльләнә башлый. Лилия Илдар Идрисовларның кызлары гүзәл дә туганын бик тырыш диеп мактый. Әнисет бик тырышты инде. Казанда вакытта ук балетка да йөрде ул. Аннары гимнастикага да йөреп алды бу гаилә. Үзе инде менә шулай итеп фигуралы шоуны сайлады ул. Мәскәүгә китеп, 6 яшендәрәкме соң Мәскәүгә китеп бик тырыштылар. Әнисе молодец инде. Монда бер 4 яшендәрәк кайткан иде бу гаил. Вакытта җәй, мотор вакыт иде. Җиләкләр җыеп, бергә туйга да бардык әле без аның белән. Аннары шуңа шул кайтуыннан инделәр Мәскәүгә киттеләр. Монда шуннан бирле кайтканы юк. Нәкъ төп специалистлар Мәскәүдә булу сәбәпле, Алсу апа инде шундый решение принимать инде. Шул аркасында Мәскәүгә китеп, шунда спортивный школага кирде ул. Кичкенәдән үзе укырга өйрәнде ул, үзлегеннән почти хәзер инде математиканы күбрәк яратам ди. Шундый тырыш, үҗәт, акыллы бала, субханалла. Идрисовларның нәселендә спорт һәр чак беренче урында тора. Гаилә башлыгы Илдар абый да чаңгычы, биатлончы. Мактау грамотлары аның беренче разрядлы спортчы булуы турында сөйли. Аңа карап гүзәл дә йөгерә башлый. Бу медальләр, грамотлар узышларда җиңү дәлилләре. Гүзәл спортның җиңел атлетика төрендә бүгенге көндә спорт мастерлыгына кандидат булып тора. Спорттагы каршылыклар, үз өстендә даими эшләүләр гүзәлгә яхшы таныш. Шуңа туганына да теләкләре гел изге. Спортсмен да булгач, сәламәтлек, травмаларсыз, уңышлы гына чыгыш ясасын, алга таба да сәламәт булып. Әлбәттә инде Олимпиаданың төп шәхси турнирында алтын булсын инде кадәр тырышкач, инде хәзер ел буе бит инде бер җиңелүләрсез
Европаны Россияны да бүтүнсүн жеңди. Шуңа Олимпиада алтында бизге болсын инде. Алга таба да тормушунда келешегиде мотор болсын, өзү шекелле, якты болсын, бақытлы болсын. Біз инан бик яратабыз. Камиля Валиева Олимпия уеннарында тагын 2 тапкыр чыгыш ясаячак. Айрым ярышларда да такым белән дә. Программалар 15 һәм 17 февраль көннәренә билгеләнгән. Якташыбыз өчен барыбыз бергәләп җан атабыз. Сез атнай информацион программабызны карыйсыз, дәвам итәбез. Райондашларыбыз Тәники авылында яшәүче Хисамиевларга язмыш зур сынау әзерли. Җир җимертеп, эшләп, яшәп, балалар үстереп, аларның уңышларына сөенеп тормыш иткәндә, әни кеше Әлфиянең аяклары йөрмәс була. Бу көннәрдә алар дәва эзләп чит илгә, Германия клиникасына китәргә әзерләнәләр. Биредәге табиблар төгәл диагноз куяр дигән ышаныч аларга өметләр бирә. Өмет янәшәсендә зур матди чыгымнар да тора. Гаиләгә ярдәм кирәк. Бу нинди хәреф әле безнең? С. Монсы? А. Әйдә укыйбыз. С-а. Са. Молодец. С-у. Су. Молодец. Ас. Молодец. Алифба, тәүге хәрефләр, кечкенә кызын мәктәпкә әзерләү кебек күңелле мәшәкатьләр белән сөенеп яшәгән көннәрендә Әлфиягә язмыш әлегә кадәр дәвасы булмаган шир бирә. 3нче баласы табып, аны үстереп, декрет ялыннан эшкә чыккан көннәрендә аякларында авырту үзен сиздерә башлый. Ул вакытта скорыйда фельдшер булып эшләйдем. 17нче елда декреттан чыктым, октябрь айында. Әйбәт кенә эшләп йөргән җирдән, шул 18нче елның май айлары булды микән инде ул, яз айлары инде. Шул вакытта кисәк кенә аксый башладым. Баскычлардан менәргә авыр була башлады. Бер кулда чемодан, бер кулда йөрәк аппараты бит инде. Этажларга менәргә кирәк, безнең собада бит инде ниләр юк, лифтлар. Баскычлардан менә башлагач авыр була башлады. Весым да авыр иде инде минем, ул вакытта да вестан күрдем инде мин аны, вестандыр дип уйладым инде. Бер вакыт менә шул июнь башларында аксата башлады. Башта бер якка аксата башлады, аннары алмашлап аксата башлады. Как раз отпуска вакытым җитә иде, отпуска алдым да күренергә китеп бардым Казанга. Менә шуннан башланды инде. Менә шуннан башлана инде гаиләнең бетмәс төкәнмәс хастахана юлларын таптаулары. Бу 2018 елның җәй айлары була. Тикшерүләр, күзәтүләр берсен-берсе алыштыра. Алар ай аралыклары белән кабатлана. Табиблар аптырашта һәм 2 ел дәвамында төгәл генә диагнозны да куя алмыйлар. Һаман төп диагноз куя алмагач, җибәрделәр мине Мәскәүгә КВОТ белән. Анда научно-исследовательский центрда ятып чыктым. Башта күренергә бардык инде, аннары ятырга чакырдылар. Диагнозны куеп, точно куеп булмады әле дип инде. Аннары шул ятырга бардым инде, шуннан диагнозны куеп кайтардылар инде миңа. Хәрәкәтләндерүче нейрон шире дигән диагнозга медицина дәва юк ди. Сәламәтлекне тотып торыр өчен вакытлыча чаралар гына тәкъдим ителә. Моннан терелү мөмкин түгел дигән карар белән гаилә килешми. Табибларга, халык дәвачыларына, әбиләргә гел йөреп торалар. Соңгылары күңелгә канат куеп, тереләсен дип өметләндерәләр. Тыңламаган аякларын Әлфия тезләнеп үзенә буйсындыра. Шир һаман сайын алга бара. Ул инде бүген тәмам кеше ярдәменә мохтаҗ булып коляскага кала. Коляскада утырсам да риза идем инде. Куллар эшләмәй башлады. Гәүдәләр тотмый башлады. Поддерживающий кеше күп бит инде минем. Туганнарым күп. Гаиләм Аллаһка шөкер әйбәт. Иң беренче ирем инде. Әнием, әтием, Аллаһка шөкер исән зулар. Гел булышып торалар. Кайнанам белән кайнатам ковидтан үлеп китте менә бу ел. Бик ярдәм итәләр. Иремнең туганнары күп. Үземнең туганнарым.
туганнарым көп. Ярдәм итүче бик көп миңа. Тормыш башында инде мондай көннәр килер дип уйланмадагын. Шулай бара инде ул әкрен генә үзенең мәшәкатьләре белән, үзенең гызыглары белән дип әйтик инде, үзенең авырлыклары белән. Безгә инде шушындай авыр хәлдә калсак тагын, Аллага шөкер инде, булышучылар бүгенгесе көндә бик күп. Кайсы якка гына чыгып китсәк тәген, без инде бүген бөтен Татарстанны бәлки инде йөреп чыкканбыздыр. Шушы ширдән дава эзләп дип әйтим инде. Бөтен ярдәмне күрсәтеп торалар туганнар дагын. Шушы без барып чыккан кешеләр дагын инде, алар инде күбрәк халык табиблары дагын инде, шушы медицина хезмәткәрләре дагын безнең өчен әйбәт специалистларны табалар инде. Менә бәлки сезгә шушы кеше ярдәм итер дип каяндыр адреслар, телефон номерлары табып бирәләр безнең өчен. Ансы инде шушы авыр положениедә дагын без бүгенгесе көндә инде ялгыз түгелбез. Әлфия очрагындагы диагнозда нерв күзәнәкләре үлеп, мускуллар тотмау, эшләмәү белән аңлатыла. Организмда кан әйләнеше саклансын, терәк хәрәкәт системалары үз функциясын башкарсын өчен ире фидеил ысулларның төрлесен эзли һәм эшли. Өйдә ярдәмлек, булышучы җайланмалар да бар. Реабилитация үзәкләрендә күреп кайткан шундый мөмкинлекләрне үзләрендә булдыруны кайгырталар. Şu paralizovan kişiler için işleyen evlilikemeydi. Ayakları yürüten kişiler için. Булар барысы да Әлфиянең бүгенге халәтенә әз генә ярдәм итәләр, ләкин ул үз хәлен үзе генә белә. Ашсу бүлмәсендә дә элеккечә эшли алмый. Бәрәңгене алай да куллар хәрәкәте өчен әршергә тырыша әле. Алар исә көннән-көн тыңламаска әйләнеп баралар. Аяк йөрмәй, ансы инде шул июнь айына хәтлек менә быел дип инде 2021 июнь айына хәтлек yani мин коляска утырмадым. Урамда утырдым инде, чөнки урамда үрмәлә биреп булмый. Гөл үрмәлә бирдем инде. Bütün işini эшлим диярлек инде. Чиштырдым да, пиширдем да, жудым да, шушып йөрдем, үрмәләп тордым, тезләнеп йөрдем инде, шулай иттереп эшләдем инде. Июль айында ковид белән авырттык. Авыртканбыздыр инде. Теге коты да авыртмадым, чөнки теге шуннан әйтәм инде, исләр тәмнәр сизмичә шундай бер булып алды. Шуннан соң движение бетте инде. Менә шуннан соң коляскага утырдым инде. Теге шушып та йөреп булмый, үрмәләп тә йөреп булмый. Коляскага утырдым. Шулай да кызым белән эме кызым ушаларга пешереп куябыз әкрен генә. Тырышабыз. Куллар слабыйланды менә шул июль айыннан бирле инде. Тутайындалар, тотмый түгел теге. Лекшә түгел инде. Көннән-көн артка тәгәрәгән сәламәтлек якыннарда, туганнарда чит илгә барырга кирәк дигән фикер уята. Чөнки Әлфиянең кочак-кочак авыру тарихында диагноз сорау билгесе белән тора. Өмет тә шул сорау билгесе артында туа. Кәгазьләрне җибәрдек бит инде, бөтен документацияны, кассеталарны күп инделәр. Йөреп торабыз бит инде. Подтвержденный диагноз түгел әле бу сезнең дигән җавап килде инде безгә. Менә иң беренче бит шуннан уянды. Теге үземнең дә врачлар, үземдә караган врачлар да әйтә торганы миңа. Менә шунда барам, РКБга барам, шул врачларга барам дигәч, бар, артык мнение не лишний диләр иде инде алар. Алар миңа бу диагнозны бик озак куймадылар. Куяслары килмәде микән, туры килмәде микән инде. Әйтәм, 2 ел булды инде ул. Куя алмадылар алар миңа. Булай дип тә ишетеп карадылар, тегеләй дип тә тавалап карадылар инде. Шулай дигән ни булды инде врачтан сүз. Аннары инде икенче өметем лечениесе бар аның диделәр инде. Менә нәрсә дип әйтим инде. Бездә бит инде поддерживающий на лечение, монда именно шул заболеваниеның инде менә бу начарлануны туктатыр өчен лечениесе бар дип аңлаталар инде. Сез дә бөтенләй хушыланасыз, әгәр диагноз подтверждаться итсә дә, сезгә менә шушы прогрессияны туктатырга кирәк диләр инде. Ну, хотя бы әкрен әйтергә инде.
прогрессировать итә бит инде ул. Менә шулай дип аңлаттылар инде. Чит ил клиникалары белән арадашчылык итүче фонд ярдәме белән Хисамиевларга Германия табиблары үзләре элемтәгә чыга. Сорау астындагы хәрәкәтләндерүче нейрон чире конкрет диагноз түгел әле. Безнең документларны карап алганнан соң Германияның Мюнхен шәһәрендә клиника безне инде кабул итәргә теләген белдерде. Кабул итәбез. Сезне карыйбыз дип инде. Без шул клиникага әзерләнә башладык инде. Шушы клиникага кирәк булган суммадагын берәр атна эчендә шушы суммалар җыелып, менә узган атнаның ахырында без шушы клиникага 13700 евро була инде аның бәясе. Шушы акчаларны күчереп, үзебезнең тарафтан кулларны куеп, договорларны җибәреп, бүгенге көндә инде чакыру көтәбез клиникадан. Безнең акчалар белән 1 миллион 200 мең сум Германиядә диагностика үтү өчен счетка күчерелгән. Ул сумма халык ярдәме белән бик тиз арада җыела. Хисамиевларның хәленә кереп, республика, район халкы үзләре эшләгән шифаханә, авыл хуҗалыгы предприятиеләре бердәм кушыла. Һәркем мөмкинлегеннән чыгып, үз өлешен кертә. Әлфия дә, Фидаил дә ярдәм итүчеләргә шиксез рәхмәтле. Шундай хәлдә үзебез генә булмау, ярдәмнәрнең күп булуы инде өметне зурайта инде. Ходай кушып, шушы клиникаларда төгәлрәк диагноз куеп, инде шунда даваланып кайтып булса инде бик безнең семья өчен бик әйбәт эш булыр иде инде бу. Шушы форсаттан файдаланып инде минем шушы безгә ярдәм күрсәткән кешеләргә, оешманың җитәкчеләренә зур рәхмәт сүзләре белдереп үтәсе килә. Инде ул без белмәгән бик күп кешеләрдән күчерде безгә акчаларны инде. Инде белгән кешеләрнең күбесенә инде шәхсән үзләренә әйтергә тырышып барам инде рәхмәтне. Шулай әйтсәң, аларның үзләре өчен дә күңелле була торгандыр инде. Без инде шушлар белән инде чит илләрдән уңышлы гына әйләнеп кайтырбыз дип әйтәсе килә. Хисамиевларның Германия клиникасы белән килешүләре кулларында. Әлфияне анда 5 көнлек диагностика көтә. 14 төрле анализлар алыначагы билгеле, өстәмә тикшерүләр эш барышында билгеле булачак. Алга таба дәвалану артында тагын да өстәмә финанс чыгымнар ята. Шуңа гаиләгә ярдәмнең кайсы да артык түгел. Хисамиевларга бәхетле көннәрен бик тә якынайтасы килә. 3 баласы, әтиләре, әниләренең сәламәт булып, яннарында йөрүен бик көтә. Бердәм Россия сәяси партиясының Татарстан төбәк бүлеге ярдәме белән республикабыз мәктәпләрендә шахмат зоналары булдыру буенча проектлар эшли. Бу атнада районыбызның 4 мәктәбендә шахмат зоналары барлыкка килде. Алдагы сюжетыбызда сүз шул хакта. Мәгариф милли проект кысаларында районыбызның 14 мәктәбендә шахмат зоналары эшләй. Сабабаш, Олы Шыңар, Югары Симет мәктәпләре, Кызылмиша авылында урнашкан сәламәтлекләре шикле булган балалар өчен Саба мәктәп интернаты укучылары өчен дә әлеге интеллектуаль уен белән шөгыльләнүгә шартлар артты. Биредә Татарстан Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев ярдәме белән шахмат зоналары булдырылды. Сабабаш төп мәктәбендә шахмат уенын сөючеләр күп икән. Укучыларның түгәрәкне үз итүләре шуны дәлилләй. Бүгінгі күнде шахмат түгәрәге белән башлангыч сыйныфларда 18 бала шахмат түгәрәгенә йөри. Бик яратып йөриләр шахмат түгәрәгенә. Шулай ук районда бик күп ярышлар да үткәрелә, ярышларга да катнашып киләбез. Башлангыч сыйныфларда гына түгел, зур сыйныфларда бик яратып шахматны уйныйлар, тәнәфесләрдә дә шушы шахмат такталарын алып, үзләренең уйнауларын дәвам итәләр. Инде ярышларга килгәндә безнең урыннарыбыз да бар, балалар да бик әйбәт даими катнаша. Шахмат зонасы ачылуга без бик шат. Балаларга да күбрәк возможность булырдыр дип уйлыйм. Һәм аларның осталыклары тагын да артып, ярышларда күп урын алырбыз дип ышанып калам.
Кунакларны халкыбызның гимны булган туган тел җыры белән каршыладылар. Шахмат зонасын ачу тантанасында катнашкан район башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов, шахмат акылны чистарта, фикерләргә өйрәтә торган уен. Бөек сәясәтчеләр, стратеглар арасында да шахмат уйнаучылар күп дигән фикерен җиткерде. Баш миңгәләр шулай ул. Син аны көн саен нәрсә беләндер туплап тормыйсың икән, ан фикере көндән-көн кими. Шахмат ул синең стратегияны булдыра, инде син үзеңнең генә түгел, каршы булган кешенең бөтен ходларын, ниләрен белергә тиеш. Аның өчен баш миңнең эшләнүе яхшыра. Инде мин уйлыйм, сез дә киләчәктә шундай фикерле булырсыз дип, күпмедер сезгә шушы шахмат булышыр дип тә мин шанып калам. Шахмат зонасы барлык кирәк-яраклар, махсус өстәл урындыклар һәм сәгатьләр белән җиһазландырылган. Уйнагыз, фикерләгез, туган ягыгызга кирәкле кешеләр булып үсегез, диде депутат укучыларга мөрәҗәгать итеп. Шахматы — это очень важный вид спорта, который помогает в жизни. Эти все комбинации, которые есть на столе, они очень часто встречаются в жизни. Дети из Сабабаша это всегда были гордостью Сабинского района. Вы должны продолжать и гордо нести это знамя, именно что вы учитесь в такой школе с большой историей. Сабабаш мәктәбендә шахмат уенын яратучылар күп булуы хакында мәктәп директоры Идеал Халимов та сөйләде. Беренче директорыбыз Фарис Шарифович та шахматист иде. Хәзер әле үзебезнең арада математика укытып йөри торган пенсионер укытучы Наким Валиш та менә шахмат ярышына китте бүген. Сорап заявление язып, шахматист һәм инде безнең физкультура укытучылары Илдар Фаритович һәм инде Данис Динарович шахмат уйнаган аларда өчен шахматист дип әйтергә була, чөнки аларның үзләренең результатлары бар һәм инде укучылар да район ярышларына барып сынатмыйлар. Шу ярышларда матурлана катнашып, төрле призлы урыннар алып кайталар. Татарстан дәүләт советы депутаты Марат Галиев Миша авыл җирлеге башлыгы Азат Гатиятуллин белән бер партия шахмат уйнарга да өлгерде. Көчләр тигез булып чыкты. Улы Шуңар урта мәктәбе укучылары да әлеге зыялы уенда үзләрен яңа шартларда сыный алачак. Безгә бүген шахмат өстәлләре бүләйттеләр һәм алдагы көннәрдә дә шул шахмат уйнарын уйнарбыз дип өмет итеп калабыз. Үзең шахмат уйнарга яратасыңмы? Әйе, мин шахмат уйнарга яратам һәм вакыт булган саен уйныйм. Мондый уен зонасы балаларның шәхси һәм интеллектуаль үсеше өчен өстәмә шартлар тудыра. Мәктәп директоры Рамил Мөбәрәков чараны оештыруда зур ярдәм күрсәткән дәүләт советы депутаты Марат Ибраһим улы Галиевка җитәкчеләргә укучылар исеменнән зур рәхмәт белдерде. Менә шушы кызыксынган укучыларыбыз безнең тагындагы зуррак теләкләр белән, зуррак җиңү дәртләре белән янып, яңадан ныгытып тырышып уйный башларлар дип ышанасыбыз килә. Һәм инде тагында югарырак гүрләр яулап, район буенча гына түгел, республика күләмендә дә зур урыннар алып, зур уңышларга ирешергә язсын дигән теләктә калабыз. Югары Симет урта мәктәбендә шахмат зонасы ачу тантанасы укучылар тарафыннан әзерләнгән җыр-биюләр белән үрелеп барды. Биредә дә балаларны шахматка җәлеп итү, уйнарга теләүчеләр санын арттыру, файдалы ял оештыру планлаштырыла. Район буенча һәрвакыт шахмат уеннары үткәрелеп тора инде. Бу укучыларны һаман да шахматтан аерылмыйча камилләшергә мөмкинлек бирә. Шахмат уенының әһәмиятен инде безнең кунакларыбыз сөйләп киттеләр. Инде менә әгәр менә шушындай зоналар ачылу, инде безнең яңадан да аларны кызыксындыру тудырыр дип уйлыйм. Инде менә шушы уңайдан беренче Рәис Нургали сезгә зур рәхмәтне әйтәсез. Һәрвакыт менә мәктәпләрне кайгыртып торасыз. Һәрвакыт мәктәпләргә ниндидер яңалыклар кертергә омтыласыз. Марат Ибраһим сезгә зур рәхмәт менә шушындай юнәлеш алып укучыларга менә мәктәпләрдә шахмат зоналары булдыру өчен. Инде бу такталар буш тормас һәм улар һәрвакыт тәнәфес вакытларында ва буш вакытларында укучылар шушы өстәлләрдә стелларына утырып шахмат белән уйнарлар дип ышанып калам һәм сезгә зур рәхмәтемне җиткерәм.
Кызыл Миша авылында урнашкан сәламәтлекләре шикле булган балалар өчен Саба мәктәп-интернатында мәртәбәле кунакларны бик җылы каршыладылар. Шахмат зонасы ачылу биредә белем алучылар өчен дә зур шатлык. Күп кенә балалар бик тынгысыз була. Шахмат уйнап, алар үзләрен тыныч тотарга, авыр мәсьәләләрне уйлап хәл итәргә өйрәнәләр ди күп еллар шахмат түгәрәген җитәкләгән Наилә Нигъмәтҗанова. Хәзерге көндә шахмат түгәрәгенә 15 укучы йөри. Укучылар бик теләп катнашалар түгәрәктә. Менә шушы шахмат түгәрәгенә йөргән укучылар математика фәнен яхшы үзләштерәләр. Уйлау, фикерләү сәләтләре аларның башкаларга караганда үзгәрәк инде. Бик тырышып ярышларга әзерләнәләр. Район күләмендә үткәргән ярышларда урыннар алалар. Укучыларыбыз һәрвакыт җиңәргә омтылалар. Мәктәбебезгә менә бу шахмат такталары бик кирәк иде. Балалар менә тәнәфес вакытларында, дәрестән соң вакытларда уйнар өчен бик уңайлы булды инде бу. Шахмат зоналары әлеге искиткеч уенга битараф булмаган һәркемне җәлеп итү урынына әверелсен иде. Узган көннәрне районыбыз тарихына менә шундый вакыйгалар белән узатабыз. Бүгенгә атна информацион программабызны төгәллибез. Сез безнең чыгарылышларыбызны экраннарда күрсәтелгән сылтамалар аша үзегезгә уңайлы вакытта интернет чыганаклардан карый аласыз. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы бездән аерылмагыз.